Бүгінгі біздің темабыз ул көнләшү, гарәпсә ул хәсәд дип атала. Бұл ауру, бұл гадәт күп кешеләрдә урап үтмәне кызганычка каршы. Күп бухала, әз бухала ул һәрбер кешелә бар. Кеше изгелектәр эшләү мөмкин, ләкин хәсәд, ягъни көнләшү аркасында бұл изгелекләрен юю мөмкин. Ни өчен ул? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямдан yetkirелә, көнләшү, ягъни хәсәд безнең изгелекләребезне юя, нисек ут коры үләнде яккан кебек ди. Ягъни коры үләнде ягып ебәрһәң, ул тиз генә янып бетә, шулай ук безнең көнләшү аркасында изгелекләребез дә юкка чыгуы мөмкин. Кеше хаҗ кылу мөмкин, умра эшләү мөмкин, кеше Кур'ан укый, намаз укый, изгелекләр кыла, ләкин көнләшү аркасында ул бөтен савапларын югалтуы мөмкин. Ни өчен улай дип кеше әйтер? Чөнки көнләшүдә асылда, әгәр дә төбенә төшеп карасак, Аллаһтың әмере, Аллаһтың тәкъдире менән ирзаһызлык белдерүгә тиң. Кеше карай да икенче кешеләргә булган нигъмәтләрне, байлыктарны күреп әйтә: "Ни өчен, я Раббым, һин уга бирдең, ә миңа бирмәнең" ди. Ягъни кешенең нәфсе шулай дип әйтә. Ни өчен ул кеше лаеклы түгел ундай нигъмәтләргә? "Я Раббым, һин миңа бирергә тиеш идең" дигән кебек әйтә. Шуңа күрә көнләшү безне гунахтарга батыра һәм дә насылык изгелекләребезне юя. Ошо көнләшүдән сыгырга һәм дә көнләшүдә алып ташларга бер усул, ул көнләшкән кеше өчен Аллаһ алдында ихлас күңелдән уның нигъмәтләрен күбәйтүен һорау. Ягъни әгәр дә һин берәүдә күрдең дә нигъмәтләр миндә булһын дип уйлаһаң, һәм дә һин үзе ул уйларны аңлап, дөрес түгеллеген аңлаһаң, һин Аллаһтың алдында кулыңны күтәр дә һора: "Я Раббым, һин ишетүче, күрүче, ошо күңелемдә булган насар хисләрне, насар уйларны юкка чыгар. Ошо кардәшкә биргән нигъмәтләреңне күбәйт" дип. Шул вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля күңелеңдән иншалла насар уйларны алып ташлаячак.